Жирдагыча игенчини уңганлыгы кырларынан көренә. Южный хуҗалыгы механизаторларның тырыш хезмәтләре матур гына өлгереп килүче көзгө бодай басуында чыгыла. 57, я думаю, что таких полей в этом году должно быть. Bizning быйыл метинде зерновойлар общий көлемде санаганда 40 мең, былтыр кырганда 5 мең гектарга күбрәк. Шуңа күрә быелгы уборка тагында бик теге внимание бирергә кирәк. 70 комбайн общий район буенча. Бер комбайнга нагрузка туры килә, где-то 570 гектар зерновойлар. Хуҗалыкның Багдашкыны бүлекчәсендә машина трактор паркында урып җыюда катнашачак техникалар карап майлап кырга чыгарлы итеп әзерләп куелган. Район баштагы бер комбайнга үзе дә утырып карый. Механизаторларның кәефләре күтәренке, бүгенне кырга чыгарга әзер алар. Игеннәрнең өлгерүен генә көтәләр. Хәзердән үк кырга чыгарга әзер, әйтсеннәр генә, әмма кырларда игеннәр яшәлә әле. Убирать, наверное, практически. 12 мең гектарларда бөртеклеләрне җыеп аласы, алардан тыш кукуруза, арпа, көнбагыш суктырасы бар. Багдашкыны бүлекчәсендә яшь механизаторлар шактый. Артур Петров шуларның берсе, студент егет уракта беренче тапкыр катнаша. Мин беренче тапкыр, әмма янымда тәҗрибәле комбайнчылар булганда эшли алармын дип уйлыйм. Яшьләргә тәҗрибәле комбайнчыларның һәм хуҗалык җитәкчесенең дә ышанычы зур. Нужно молодежь доверять. Яшьләргә ышанырга кирәк. Әгәр без аларны әзерләмәсәк, киләчәктә безнең эшне кем дәвам итәр? Нашим делом. Һава торышы гына сынатмасын. Җиңсезганып эшлибез дип торган яшь кадрлар, алар янында тәҗрибәле комбайнчылар булганда игеннәр югалтуларсыз җыеп алыныр. Моның өчен мөмкинлекләр җитәрлек.